Безнең дә бүген гаиләбездә зур тантана. Кызыл Көч авылында якты дөньяга килеп, бүгенге көндә Йонны авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле тормыш иптәшем, әниебез Лилия Илдархан кызы Ганиеваны ихлас күңелдән матур язлар бүләк иткән 55 яшьлек күркәм гомер бәйрәме белән кайнар котлыйбыз. Бердән-беребез, күз нурыбыз безнең. Бүген син гомер бәйрәмеңә чын мәгънәсендә бәхетле кеше булып аяк басасың. Синең яныңда пар канатың, сөекле әтиебез бар. Кызың, киявең, анагың, синең киләчәккә якты өметләрең, ышаныч, таяныч, тормышыңа ям һәм мәгънә истәүче иң кадерле кешеләрең бар. Ходай Тәгалә киләчәктә сине сәламәтлектән аермасын. Безнең өчен якты кояш булып, балкыган нурлы, иманлы, назлы күңелеңә бер үк кырау төшмәсен. Безне шулай шатландырып, яшәргә көч, дәрт биреп, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын. Кадерле әнием, сөекле әтием, Сеңрән авылы егете, Нәсим Куддус улы белән 30 ел күпләр өчен үрнәк булырлык матур гомер кичереп, мине бердән-бер кызларына бар йөрәк җылларын, күңел назларын биреп, күз карасыдай карап, яклап, саклап, тиешле тәрбия биреп, үстереп, укытып, күркәм туйлар ясап, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Бүген дә ярдәмнәреннән, акыллы киңәшләреннән ташламыйлар. Рәхмәт сезгә, әти-әни, бүген минем өчен генә түгел, киявегез, анагыгыз өчен дә җан атып торганыгыз, ярдәмнәрегез өчен. Кадерлебез озак еллар Башкортстан колхозында, хәзергә Агыйдел хуҗалыгында намуслы эшләде. Бүгенге көндә район ветеринария станциясында тырыш хезмәтен сала. Бердән-беребез, бүгенге шатлыклы бәйрәм көнендә сиңа кырыштай ныклы сәламәтлек телибез. Шулай тормышны яратып, әтиебез белән тигез булып, бәхетле һәм озын гомер юллары үтәргә язсын сиңа дип телибез. Син безнең йөрәк тибеше, син безнең иркен, тыныч сулышыбыз. Гомер күгебездә балкып янган, безгә юл күрсәтүче якты йолдызыбыз. Изге теләк назлы сүздән башка табып булмый изге бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Сөю назың безгә ак нур сибә, карашыңнан җылы бер көлә. Безнең өчен юк җир йөзендә синнән кадерлерәк бер кемдә. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Иң изге теләкләрдән сине эзелеп яратучы тормыш иптәшең Нәсим, кызың Алия, киявең Илмир, анагың Альмир. Ходай Тәгалә сезгә шушы якты дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, тоеп яшәргә, тагын да көч-куәт, дәрт, ныклы сәламәтлек бирсен, хөрмәтле Лилия Илдархан кызы. Бәхет, шатлыклар белән үтсен һәрбер киләсе көнегез. Туган көннәрегез елда бәйрәм булып кына кабатланып торсын. Якын кешеләрегезнең җыр бүләген кабул итеп алыгыз. 55 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Кабатланмый бер мизгеледә
бирелә бит бер генә. Сине хөрмәт итеп бүген бездә тәбриклибез туган көнеңдә. Тәбриклибез туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Узган елларыңны гаепләмә, туры килә барсын күрергә. Шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы якты гомереңдә. Алдагы якты гомереңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең